Бер әкият сөйлә әле безгә, Рамай. Ярар алайса, мине игътибар белән тыңлагыз. Әкиятем ике бер туган керпе малайлары турында булыр. Борын заманда түгел, ә нәкъ менә бүгенге заманда яшәгән ди булган ди ике бер туган керпе. Миннур белән Зиннур. Миннур Зиннурга караганда 2 яшькә зуррак икән. Яшь айырмалары зур булмагач, алар бергә уйнап үскәннәр. Алар икесе дә өй эшләренә дә булышкан. Миннур идән себерсә, Зиннур уенчыкларын җыйган. Әниләре олысына кечесен рәнҗетмәскә, ә кечкенәсенә олысын хөрмәт итәргә өйрәтә. Шулай ук күршеләр белән дә дус-тату яшәргә куша. Бер көнне Зиннур белән Миннур әби белән бабайсы янына кунакка киләләр. Шул көнне бакчада алмагачтан иң соңгы алма өзелеп төшә. Бу алманы иң беренче булып Зиннур күреп ала. Абый, алманы мин таптым, димәк ул минеке, ди. Ә Миннур алманы тигез итеп икегә бүләргә куша. Алай эшләсәк, икебез дә ашый алачакбыз бит, ди. Тик Зиннур бүлешергә җыенмый. Син бит олырак, миңа юл бирергә тиеш, ди ул абыйсына. Ә син минем сүземне тыңла, ди Миннур. Шулай итеп, ике керпе арасында бәхәс чыга. Аларны әбиләре ишетеп ала. Алманы юып, малайлар янына килә. Һәм былай ди: "Хәзер Миннур алманы тигез итеп икегә бүлә. Ә Зиннур үзенә теләгән кисәкне беренче булып сайлап ала. Ә икенче юлы Зиннур бүләчәк, ә Миннур сайлап алачак." Димәк, Рамай, әби бу бәхәсне уңай хәл итә. Әйе, ниндидер бәхәс, аңлашылмаучанлык бар икән, аны төзәтергә, ашыгырга кирәк. Дус-тату яшик, дуслар.